Булып чыга. Аларны әти-әнисенең хәлен белергә дип килгән уллары табып ала. Ул шунда ук ашыгыч ярдәм хезмәткәрләренә шалтыраткан. Аның сүзләренә караганда, өйдә ят истә булган. Күршеләре алар турында тәртипле гаилә иде диләр. Хатыны авырган, шунлыктан ятып кына торган. Балалары монда даими килеп йөргән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр итүләренчә, шәһәрнең газ оешмасы белгечләре тикшергәч, гаиләнең сөрем газы белән агуланып үлүе ачыклана. Төтен чыгу каналы ябык булганга күрә, газ үй эченә җыелган. Когда я зашла, Мин кергәндә мичне сүндергәннәр иде. Улы сүзләренә караганда, өйдә суларлык булмаган. Өй эче тулы төтен иде. Керүгә тәрәзәләрне ачтым ди. Кытышкыч хәл. и везде, говорит, дым, говорит, был. Ну, такой вот. Они везде все окна открыли. Если вы топите прибор дровами, Әгәр дә кеше мичкә утын яга икән, 1000 калорий җылылыкка 1 берәмлек сөрем газы туры килә. Әгәр дә газ җайламасы эшли икән, 1000 калорий җылылыктан 100 берәмлек сөрем газы чыга. Бу йортта 1600 берәмлек сөрем газы торбага китәргә тиеш. Тик ул бина эчендә калган, үләр өчен 45 берәмлек тә җитә бит. у них КСТГ 16 киловаттный, 16 тысяч калорий тепла в час. 1600 единиц угарного газа должны были уйти в трубу, не попадая в помещение. Угореть насмерть 45 единиц всего.